кызыкчасы Энгел, Мәрьям, Райхан, Арсейлак. Абдулла Тукай. эш беткәч уйнарга ярый. Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәнге дәрсен карый. Чын күңел берлән укый ул. Кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды. Бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. Исабый, Ди, әйдә тышка, ташла дәресен, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, инде якты, инде шәп уеннар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында бала. Тукта, шабыл эт, унамыйм, унасам дәсем кала, күн үзенеш. Бу уленда мөхамманда вакытын табам. Sıkma min taşka oyunga. Bulmasa desim tamam. Ул шулай дип кимчелек бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый. әйдә тышка, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман. Сандугачка каршыга биргән җавабында бала. Öksürükle sandugaşı, onu aşap desim kala. Tuktala bitsin deliş, etmesen de unaymen. Şimdi şalaşın maturap. Min havucun tırlamen. Ул шулай дип, һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңелең аш. Бик күңелсездер сиңа эштә утырмак һәр вакыт. Әйдә, чык син бакчага. Җитте хәзер уйнар вакыт. Алмагачның сүзенә каршы җавабында бала. Çok serekli ananaşım. Unaşam dersim kalam. Tukta şabı et aşgana. Ди, İlk adını almagaş. Suyundan gezek. Dersim eşilip bulmagaş. күп тә үтми, бу бала куйды тәмамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны, барсыны. Çıktı yürüyüp bokşaga. Kim sakırdı beni? Elde kim onu? Tamam ettimin derişimi. Da angarma turlap yılmayıp kıldı kıyaş. Шунда аңгар кап-кызыл, зур алма бирде алмагач. Шунда аңгар шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда